Алдагы кытлау хатын укып китәм. Бүген хөрмәтле милләттәшебез Мухаева Әлфия Айсиевна үзенең алтын юбилеен каршылый. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны сеңлесе Гүзәл гаиләсе белән, әнисе Мөнирә, әбисе Алия, энесе Али, Усман тормыш иптәше Венера балалары белән, кызы Лилия, кияве Марат, улы Юсеп кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Үзебездән еракларда, Мәскәү өлкәсендә гомер кичерүче газиз кешебез бүген ярты гасырлык юбилей тантанасын каршылый. Сөекле кызым, яраткан апам, кадерле әниебез 1971 елның 29 гыйнварында гаиләдә беренче чәчкә булып Зур Ширклей авылында дөньяга аваз сала. Без аны бик шатланып көттек. Кыш айында тугангамы, йөзләре дә ап-ак кар шикелле бик матур булды. Шаян, шул бала булып кечкенәдән үк үсте ул. Мәктәптә 8нче сыйныфны тәмамлап, Бөгелмә шәһәренең кооператив техникумында белем алуын дәвам итте. 3 ел 8 ай укып, кулына кызыл дипломын да алды. Шул көннән алып, сайлаган һөнәренә тугрылыклы калып, сәүдә тармагында инде 32 ел хезмәт итә. Сатучы буларак бар кешене дә ачык йөзе, киң күңеле белән каршы ала. Ул безнең бик уңган, киң күңелле, ашка оста, тегәргә дисеңме, бәйләргә дисеңме, машина йөртергә дисеңме, алын кулыннан бар да килә. Ул үзенең гаиләсе белән, тормыш иптәше белән 2 бала үстерделәр. Кызы Ярославль шәһәрендә медицина университетын тәмамлап, хәзер ординатурада укып бетерә. Үз гаиләсен дә тудырды инде ул. Улы әлегә янында 9нчы сыйныфта укый. Кызганычка каршы кадерле кешебезгә озак парлы канат кагырга язмаган. Күптән түгел генә тормыш иптәше бакый дөньяга күчте. Апама авыр булса да, дөнья аны сындырса да улы сынмады, бөгелмәде. Яшәвен Аллаһы Тәгаләнең юлы белән дәвам итә. Һәр ел курбан суярга авылга кайта, күрешеп китә. Без Хак Тәгаләгә көн сайын шундый якын кешебезне бүләк иткәненә рәхмәт укып шөкер кылабыз. Апам минем ул беренче сердәшем, җан юлдашым. Бала буларак та ул бик мәрхәмәтле. Кирәк чакта киңәшен дә бирә, мал ягыннан да ярдәм итәргә омтыла. Раббым, аның ачык күңеле сыман ук алдагы гомере дә булсын. Бүтән бәла-казалар күрергә язмасын аңа. Улын да башлы көзле итеп, оныклар бәхете күрергә насыплар кылсын. Без сине бик яратабыз һәм әлбәттә сагынып, ешрак күрешергә өметләр баглыйбыз. Уйлар, әниләрдә исәбе юк аларның. Барыбыз да бәхетләрен тели шул балаларның. Кызым белән апабызны котлыйбыз әле бүген. Гел кояш кына яктыртсын сезнең гаиләгез күген. Әлфиябез ул ут хатын, нык тота гомер атын. Русча әйтсәң боевой, кыскарак әйтсәң алтын. Апабызның кулларыннан алтын гына кыелмый, аның матур йөзләреннән күңелсезлек тыелмый. Өйрәнгән ул гел елмаеп бу дөньяга карарга, һәр вакыт алга омтылып яктылыкка барырга. Апабызга гомерләрнең озыннарын телибез, аның хакта тик иң җылы сүзләр белән сөйлибез. Бәхетле бул, туган көнең шатлык кына китерсен, Аллаһының бәрәкәте мулдан булып түгелсен. Хөрмәтле Әлфия Айсиевна, якыннарыгыз сезгә дип матур җырда сайлаганнар, аны тыңларга чакырып калабыз. Язда түгел, күздә түгел, кыш көне син тугансың. Аппак карлар кебек үзең шундый чибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Син
шибәрдә ясап куйган шикелле, яшь гомерләр үтеп бара, кайтарлы икелле. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Котлы булсын, ямьле үтсен синең туган көннәрең, иминлектә, исәнлектә үтсен гомерләрең. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә, бәхет шатлык кызым гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар